Yazışırgan yaşau 1 yılı 2 yılga teң дип әйткән иде. Онлайн аралашулар һәм әсәрне башка төрле үзгәртеп җиткерү модада бит инде. Минем берничә хикәя төште язылды. Беренче китапны кулга алгач мин әле ышанмаганча караган кадерлим. Безнең татар язучылар алар әле үзләреннән бигрәк телне саклау дигән максатны куябыз бит инде без. Шушы юлны сайлыйм дигән сүзем вакытым Идел макшарлыгында гран-при алгач булды. Мин 3нче курс студенты идем. Аңа кадәр ничектер хикәяләр языла, әсәрләр бастырыла, ләкин иҗат турында ул кадәр сүз ишеткән юк иде. Һәм менә шушы конкурста катнашып җиңгәннән соң, анда язучылар белән шашулар бит инде. Аларның фикерләрен тыңлаганнан соң, анда инде мактаган сүзләр түгел, тәнкыйть сүзләре дә күп. Шушы юлдан дөрес барам икән дип мин үзем өчен инде катгый карарга килдем. Нәкъ менә шушы конкурста җиңгәннән соң мөгаен мин шушы юлымны таптым дигән фикергә килгәнмендер. Дөрес әйткәндә, мин бик күп укыйдым. Мин 5 яшьтән укый белгәнемне хәтерләйм. Әни әдәбият укытучысы, башлангычта укыганда югары классларның эшләрен тикшерә ятайм мин, сочинениеләрен, ул вакытта балалар күп бит инде. Класс сайын 30-20 мин декандаш белән үземә ничектер шул кызык эш иде инде. Һәм инде мин аны әйткәнем дә бар. Мин көн сайын бер китап укый идем. Мин кызым да шулай укый хәзер, үзем дә шулай, әни дә шулай укый. Безнең инде ул теге нәселдә бар ахырсы. Мин китап укырга бик ятайм инде. Ул вакытта яшь вакытта сайлап түгел. Нинди бар китапханәдә, и китапханәсе гомер-гомергә зур булды инде. Хәтта шул әле 8-9 яшьтә Казан атларында укыйдым. Аның күбесен инде мөгаен аңлап укып булмаган инде бу теге. Удан килгәндер. 2нче класста Сабантуй газетында минем бер хикәячек чыкты инде. Ул хикәя дип әйтергә инде мөгаен инде теге зурлап әйткәнмендер. Мәкалә белән хикәя арасындагы ниндидер жанрда эт турында инде бу. Гадәти хәл инде шул басылып чыкты. Менә ул ничектер үзенә күрә бер канат куйды. Мәктәп елларында укганда бездә яшь каләмнәр дигән түгәрәк бар иде. Аның да тәэсире булгандыр. Иң мөгаен тәэсир иткәне ул вакытта район үзәгендә Арча хәбәрләре дигән газетада Өметле каләм дигән мөсең махсус битләр бар иде безнең газетада. Менә шунда эшләгән өлкән апа журналистлар миңа ничәнчедер бер 6нчы, 7нче класста укыган малайга шалтыратып, "Энем, нәрсә язасың? Әйдә җибәр әле. Синең бит язганнарың әйбәт кенә укылышлы, менә бу темалар теге кемеши кешегә санап шалтыратулары мине бик гаҗәпләндерә иде һәм алар менә ничектер үзеннән үзе канат куялар иде. Шушы газетаның Өметле каләмдә дә мин бик күп кенә мәкаләләр, хикәячекләр басылды. Менә ул да үзенә күрә тәэсир иткәндер. Иң беренчесе аның нәрсә генә истәктә кешедә ниндидер бер сәләт булырга тиеш инде. Ул хәрештә кебек. Әгәр сәләт булмаса, ничек кенә кеше тырышмасын, ничек кенә укымасын, белем алмасын, мин барыбер аны табигый язучы чыкмый инде. Ул чөнки менә безнең эшебез дә шул бит инде. Редакцияләү, карау. Әсәр табигый сулыш кебек укыла яки укылмый инде. Кешенең язылган ана Туфанага Миннуллинның әйткән сүзләре дә бар бит инде. Язучылар турында бар. Языйм әле дип язучылар, бар язмыйча тора алмаучылар. Менә шул бик дөрес бәя биргән гади генә Туфан абый. Шуннан да язмыйча тора алмаучылар, алар мин шуны язучы дип таныйм инде. Һәм менә шушы язучы өчен сәләт булырга тиеш инде. Әлбәттә беренче чиратта. Һәм аны менә Рабитага Батулла да әдәби шутларда да Иделнең әйтеп килә инде. Формуласында бирә сәләт плюс тырышлык тигез була талант ди ул. Талант плюс тырышлык тигез була дахилык. Димәк, теге сәләт һәм талант аерым булса да, икесендә тырышлык дигән әйбер бар. Димәк, язучы өчен инде тырышлык дигән әйбер иң мөһиме. Ул тырышлыкка инде барысы да керә инде. Китап укуда, тәрҗемә итеп өйрәнүдә, язуда бик күп ниләр керә. Инде язучы өчен иң мөһим сыйфат барыбер ихласлык һәм инде менә теге кеше күңелен күрә белү. Беренче китапны кулга алгач мин әле ышанмаганча караган кадерлим. Теге мендәр атна талап юк өйрәтә бит инде. Ләкин ул беренче генә түгел, аның менә һәр кайсы үзенә күрә кадерле. Һәр китап теге чыннан да үз балаң кебек якын. Монда синең теге хезмәт кенә түгел, бөтен теге күңелеңне биреп эшләгән, җан-җылыңны өргән әсәрләр бит инде. Аның геройлары һәр кайсы күңелдән чыккан, кичерелгән. Шуңа күрә ул язучының аның һәр китабы да кадерле булыр дип уйлыйм мин. Минем уйлавымча, шун язучыны ул теге аера торган бер нәрсә,
Гадәттә менә 1-2 ялтырап алган язучы ул үз тормышын яза да ул югала, ул тормышыннан соң чит яза алмый. Чын язучы ул бар әле үзе күргәннәренә түгел, менә теге төрле темаларга иҗат итәргә тиеш. Соңгы елларда мине барбер үземне татар шәхесләре безгә билгеле булмаган шәхесләр бик кызыксындыра. Мисал өчен Бассойка дигән каһарман, бу якутларның Саха Республикасының милли герое, каһарманы санала. Һәм без аның Якутиягә сәфәр вакытында инде беренче тапкыр барган вакытта аның Гыйззатулла Рахматуллин исемле татар кешесе булуы билгеле булды миңа. Мин инде аның эзләреннән барып 2015 елда әсәр яздым. Һәм менә узган ел шул мине дә чакырдылар инде. Аңа һәйкәл төзиячәкләр. Бассойка татар кешесе Гыйззатулла Рахматуллин дип язылган анда. Менә шундый кызыклы шәхесләр дә мине кызыксындыра. Иң беренче каләмалар атланган кеше ул әлбәттә бала яшендәге кеше бит, мәктәп укучысы бит инде. Димәк, ул инде кулына каләмалар атлый икән, димәк инде аның ниндидер ояткысы бар. Нәрсәдер бер шей, ул иҗат кешесе өчен иң беренче битараф булмау бит инде. Ул битараф түгел. Ул ниндидер ясинешен белдерергә тели, яки инешен, сагышын белдерергә тели, яки ниндидер гаделсезлеккә каршы чыга, яки теге ниндидер матурлыкны күрә. Димәк, бу кешедә инде ниндидер кызыксыну бар. Иң беренче чиратта аңа менә шушы үзенең бу миңа инде шагыйрьләргә кагыладыр инде. Алар хис кешеләре бик күбрәк бит инде. Ул аны киргә тиеш инде кагазгә һәм оялмаска тиеш ул аны үзенең я укытучысына күрсәтергә яки кемдер теге үзе хезмәт иткән иҗат белән шөгыльләнгән кешегә. Ул әлбәттә бик кирәк мәктәп андай. Көндәләрдә карыйсың инде язучыларны. Мин бик күп көндәләр укый торган идем инде. Хәзер дә мөмкин булганда карыйм. Мисалын, Сомес Моинның бик кызыклы биографиясылары бар, чит ил әдәбиятына алсак инде. Шерхныкы да бик кызык. Ничек язучы булырга өйрәтә бит инде. Фәнис Яруллинның көндәләрендә дә бар ул менә. Ул әсәрне суытып тора охшамый мисалын язгач. Мисалын мин хәтерлим студентларында хикәяне хәтта лекцияда язып шундук редакциягә йөгерә торган идем. Сабантуйга инде. Ул бит язгачта әсәр бик камил шикелле. Йөгерәсең, һәм инде аны шактый гына редакцияләр. Ул инде бик зур хата. Теге яхшылык максимализмындадыр инде. Мин мәсәлән 2 җирдә яза алам инде. Берсе аның туган нигездә, асы бигрәк тә аның романтик дип әйтергә мөмкин инде. Мәсәлән, бик күп кенә хикәяләр, хәтта роман шунда язылды минем. Ул минем балачактан яраткан алмагач бар иде, зур. Шуның төбендә стәл куеп, урындыгы бар инде. Ул вакытта бакчага бер кемдә чыкмый инде. Мин язганда тынычлап, рәхәтләнеп, үзе бер табигать кызында. Һәм инде икенчесе Казанда иде. Шулай ук урманга карап торган җирдә, менә шул бер стәлдә. Калган җирләрдә минем ничектер язганым юк. Ул ничектер шулай кабул ителгән кебек, табигый кебек. Мин мөһим дип уйлыйм. Аның үзенең теге җайланган, үзенең бер теге гармониядә ничектер барысы да син теләгәнчә тынычлык, башкасы. Туй вакытында Иркә Иҗадулла безне кытлады да инде. Язучы белән яшәү 1 елы 2 елга тең дип әйткән иде. Ул минем ничектер кызык булып калды. Шунда да иҗат кешеләргә яшәү бик җиңелдер дип уйламыйм. Минем хатында сизә инде дөрес әйткәндә, синең язырга җыйнасың буга дип әйтә алмыйм. Һәм ул ялгышмый да инде. Ничектер уйланып йөри башлыйсың. Шул әсәрдә яши башлыйсың. Һәм шул вакытта инде чыннан да язырга утырасың. Ул теге мин үземне хайраңна ялкау язучы дип саныйм, чөнки бер кирип киткәнче стәл янына бармас өчен карашып йөри торган кеше инде мин. Бер яши башлагач иҗат шушы әсәр белән. Аңа инде әлбәттә тынычлык вакыт кирәк. Миңа мин эшләгәндә өйдә тавыш бетә инде. Тынычлык, ләкин мин күбрәк төнлә язам. Миңа менә кешеләр, балалар йоклап киткән, балалар йоклап киткәч, тынычлап, шул стәлендә мин таң атканчымы, атын вакытны исәпләмичә рәхәтләнеп яттым инде. Минем берничә хикәя төштә язылды. Ул Дивана дигән хикәя, менә антологиягә керде инде хәзер Россия халыкларының ул минем төштә язылган хикәя, мисал өчен әйтим инде. Эшкә керү шу уйлап йөргәндәндер инде ул. Уйланып башта йөргәндән аның сире шундадыр. Ләкин төштә язылган әсәрләр бар минем. Чыннан да ул уйландыра. Хәтта мен язып туктагач та бит әле йокларга яткач та ул дәвам итә. Аларның үзенә күрә языла башта һәм анда. Шуңа күрә ул иҗат үзенә күрә бер татлы да, үзе газаплы дип әйтәләр бит. Мин иң беренче чатта балалар өчен хикәяләр яза башлаган идем. Аның әле бик кызык Әллүки дигән әдәби берләшмә бар иде университетта. Ничектер шунда чиратларына килеп эләктем дә мин беренче курста. Анда балалар өчен язган хикәяләрне анализлар тикшерәләр иде. Мин тыңлап утырдым да, миңа ошамадылар. Болай гына яза алмыйм, миндә күбрәк тә кызыклы сюжетлар бар дип, шул көндә әллә 5 хикәя язганны хәтерлим мин. Аларның инде күбесе беренче китапка керде.
Baribir mana chun yozuvchi kim deganda ish bolalar kitobi yozdilar tegishli o'ylayman men. Birinchisi aning o'zi ko'rgan, o'zi kechirgan, o'zining bolashog'i, ikkinchisi bolalarining bolashog'i turunda mana bu mening ko'proq bolalarga bəyli endi o'zimning. Üçüncüsü kim deganda endi unuqlarining turmushi turunda. Shunga ko'ra tam bir bolalar kitobi bulur degan ümidim бар әле kelajakda. Men ustozimni bir gina kishini sanay olmayman albatta. Chunki ul endi iyeri bo'la, kimnidir qaboqlab bo'la. Durs aytganda mana Magdiyevning tili, masalan, bizning shu xatlarga rahat o'zimizning yozishimiz Muhammad Magdiyevning, Oyat G'ilayevning menga tig'iz filosofik asarlari beg'ishiy. Arif Axunovning da qiziqarli asarlari bor. Mexanikini albatta endi bular hammasi o'zina ko'ra bir ta'sir yasagandir endi. Mana to'g'ridan-to'g'ri adabiyot dunyosiga kirganda yordam etgan kishilar ular albatta shu bizning bugünkidagi oqsoqollar, Turkiyadolar, G'oyimurod, Labib Yo'ron, men shularni atar edim. Ular mana asarlarini o'qib birinchi baya berib, senda bor bit narsadir degan so'z endi u zo'r maqtov bitdi u vaqtda. Bizdagi kabi yoshlarga xayr xalqli yo'q u. Mana biz o'zimizda kelib kirdik bitdi. Bizning buni hayrangina o'zimizda yosh yigitlar, qizlar kirdik. Bizga baribir yo'l ochiq edi. Birinchi kitoblarni chiqarganda da, jurnallarga endi asarlar keltirganda da, hozirgi mana aytik 20 yoshlarga yo'l tag'inda ochiqroq. Men bir qiziqqina misol, masalan, men bir Glagolisi degan konkursda jurida ishlayman. Bu so'nggi yillarda 8 yil Robert bilan boshlagan edim, marhum o'rdan jannatda bo'lsin. Shunda 10-klass qiz edi o vaqtda Alina Habibulina Grand Prix oldi. 1-2 yillar bilik jurnalga ismim bilgishi izladik endi. Ул endi adabiyotni yaratsin, bilimli bo'lsin, tipli bo'lsin deb men Alinani esga tushirdim. Hikoyalar da chiqib turadi, she'rlari da ham o'zimda qilib qo'ydim, uning biografiyasini qaraganda. 20 yoshga to'lmagan Sharif Kamol premiyasi laureati, Ilhom konkursining Grand Prix egasi, Idilim oqsharlarida narsalar, Glagolsda Grand Prix. Biz bitinde shundan da mana bu yoshlarga ne qadar konkurs, ham ularga ne qadar yo'l ko'rsatamiz o'zimizga ko'ra. Ishga chaqirib bitiramiz. Umuman mana bugun gazeta jurnallar ilasida ilk bit masalan saylab allar edi. Masalan men Shahriy Qozonga kirganda xatirlayman ishga. 5-6 yigit orasidan saylab oldi meni redaktorga. Yozdirib qarab, turishib, ishlab, yengib kirdim endi men o'rnima deb aytgan mumkin endi. Tilashlar ko'p edi. Hozir biz endi maktabdan boshlab, birinchi kursdan boshlab qilotlardan tortib o'stiramiz. Men uni yaxshimi, nasharmi ekan ayta olmayman, lekin saylov mumkinligi tugul, hozir mana shulay o'zimiz o'stiramiz endi yoshlarni. Hozirgi bu yoshlarini men o'ylamamcha adabiyotga kiruv yo'li tag'inda qisqaroq. Masalan, Idil jurnalida yangi isim degan konkursni boshlab yubordi. U yoqdan qaraganda mana tatar adabiyotini talantli yoshlarga, tilagi bo'lgan yoshlarga, milliy jonli yoshlarga yo'l ochiq baribir, yo'l to'g'ri. Mana birinchidan bizning tatar yozuvchisi ozgina ayirla rus yozuvchilaridan. Rus yozuvchisi masalan ularda nindidir millatni saqlov degan problema ul ikkinchi planda. Ularda asar ham yozuvchining o'z ismi. Ular shu o'z ismini propagandalaw, ishin zo'rkash qo'yarlar. Yozush o'quvchilar bilan sharashganda da ular mana shu asar turida yashar, o'zining asarlarini taratib turunda. Bizning tatar yozuvchilar ular hali o'zlaridan begirak tilni saqlaw degan maqsadni qo'yamiz bitindi biz. Bizning azgina shartlar ikkinchirak. Ondan so'ng shu mana ko'bisi matkazuvchilarning ular qatnashgan laboratoriyalarda ular eng birinchi smeta jiberadilar. Necha so'm tiralarning laboratoriyalarda qatnashuv boshqasi. Bizning tatar yozuvchisi ul endi mana namusli sanab bolalar bog'chalarida, maktablarda ishlashlarga bo'sh qayri. Bu endi bugungi zamon ko'zidan qaraganda butunlay to'g'ri kilometrni xalaq bitindi. Lekin mana bizning shunga ko'ra tatar yozuvchining o'zini ikkinchi missiyada solingan hali. Tilni saqlaw, o'z asaridan begirak hali tarix bilan tanishtiruv, bolalarga ta'sir etuvda endi. Yozuvchining jamiyatga ta'sir etuvi dirasini kerak, u ideologiya bilan da bog'liq. Agar masalan yozuvchi Tataristonda deb aytganda masalan tatar yozuvchisining obro'yini ko'taruv kerak ekan, ham yozuvchi so'zini eshittiruv, uni yetkiruv muhim ekan, uni bitta ishlayishlar. Yozuvchini bizda bitta har vaqt tashlay. U yozuvchi albatta asari bilan har yozuvchi ta'sir eta ola. Masalan, shov-shuvli bir roman chiqib,
ул аны күпмедер дәрәҗәдә җәмгыятькә тәэсир итә ала. Ләкин гомумән әдәбият һәм язучылар инде бер җәмгыятьнең тәэсир итә ала торган зур көчкә әверелсен өчен ул монда инде дәүләтнең дә кушылуы кирәк әлбәттә. Гасырлар үтсә дә, еллар үтсә дә, гасырлар алышынса да, ул кеше барбер асылда кеше булып кала бит инде. Барбер яхшылык, начарлык, изгелек, хисетлек дигән кебек сыйфатлар кеше барлыкка килгәннән бирле, туганнан бирле бар. Һәм язучының да аның сыйфатлары үзгәрергә тиеш дип уйламыйм мин. Ләкин бүген заман үзгә, заман бик мобиль, динамикалы һәм үзеннән үзе әгәр син үзеңнең иҗатыңны укучыларга җиткерәсең килә икән, язучы да ничектер заманга яраклашырга тиеш. Иң беренче чиратта әлбәттә әсәрләрдә язучыдан бик мобильлекне, шушы динамикасы көчле булуны таләп итә әсәрләр. Бу инде укучыларны тотып тору өчен кирәк. Һәм икенчедән, хәзерге вакытта язучылар алар барбер менә укучылары белән аралашу системасы да үзгәрде. Хәзер инде менә социаль челтәрләрдә активлык таләп ителә. Һәм шушы китапны укучыга җиткерү, пиарлау да башка төрле үзгенчәрәк бара хәзер. Элек мисал өчен укучылар белән очрашу китапханәләрдә, мәктәпләрдә, клубларда дигән кебек формада булса, хәзер бөтенләй башка төрле. Хәзер онлайн очрашулар, онлайн аралашулар һәм әсәрне башка төрле үзгәртеп җиткерү модада бит инде. Модада гына түгел, ул заман таләбе. Шуңа күрә язучы иң беренче чиратта шушы үзенең сыйфатларын саклап калган хәлдә һәм камил яхшы әсәрләр иҗат иткән хәлдә дә шушы заман таләпләреннән артка калмыйча, аны язылган иҗат ителгән әсәрне укучыга җиткерүнең юлларыннан артта калмаска тиеш инде.